أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Biz Tatar halkı urnaşkan urunumuz yağından bik unikal. Менә biz Tatar halkı şuшы үзебезнең яшәгән урыныбыздан чыгып ураза тотабыз. Һәм без иң озын ураза тотучы халык булып саналабыз. Чөнки бездән соң төн яктарак яшәүчеләр, алар инде безнең кебек ураза тотмыйлар. Анда китә белые ночи, ак төннәр. Һәм алар уразаны тоталар башка вакыт буенча. Әйтик, мәсәлән, Төркиянеке беләнме, Әстерханныкы беләнме, янда Мәккә Мәдинәнеке беләнме. Шулай итеп, без уразаны иң озын тотучы халык булып саналабыз. Мәсәлән, хәзер карасак та, ким дигәндә 19-20 сәгать безнең җәй көне тоткан уразабыз. Уйлап карагыз әле. 20 сәгать буе ашамыйча, эчмичә тору ул сау сәламәт олы кешегә дә авыр. Ә безнең монда хәтта авыру кешеләр дә шушы уразасын тотарга тырышалар. Әлбәттә, үзенең кыенлыклары бар. Мәсәлән, хәзер якынча сәгать иртәнге 1дә без инде ашап бетерергә тиешбез. Ягъни сәхәр вакыты шул вакытта тәмам була. Ә инде кич белән якынча гына чама белән әйтәбез, 9нчы яртыларда безгә ашарга кирәк. Һәм ул вакыт әле көннән-көн озыная бара гына. Нишләргә соң шушы вакытларда? Нинди киңәшләр бар? Мөхтәрәм кардәшләр, иң беренче киңәш сәхәр вакытында су эчәргә. Күп кеше ашыйсы килер дип курка. Ашыйсы килү түгел. Су эчү күбрәк безгә кирәк. Ә кай вакытта күп итеп ашаганнан соң безнең ашказаныбыз тула һәм шушы ризыгыбыз көне буе эшкәртелгән вакытта организмнан су суыра башлый. Ягъни хәлебез тагын да авырая гына. Шуңа күрә ризыкны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кушканча, бер элешендә ризык, бер элешендә су, бер элешендә һава булса, бигрәк тә сәхәр вакытында ураза җиңелрәк үткәрелә һәм кабул ителә. Һәм инде шулай ук ашарга тырышырга кирәк калориясе күбрәк булган ризыкларны. Бар бит, мәсәлән, ашказанны тутыра торган ризык, әмма калориясе юк. Ә монда ашказанда әз генә урын алса да, калориясе ягыннан туклыклырак ризыклар бар. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, көндезге вакытта ураза җиңелрәк үтсен өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның киңәшләрен тотып, мәкрух гамәлләрне кылмаска кирәк. Ягъни, гынахлы эшләргә катнашмаска, карамаска, ярсымаска, ачуыңны чыгармаска, шулай ук инде хәлне җибәрә торган эшләр белән шөгыльләнмәскә. Кай вакытта бит буш эшләр белән дә хәлебез китеп барырга мөмкин. Менә шуңа күрә дә мәкрух дип ярамаган әйберләргә игътибар итәргә тырышырга кирәк. Шулай ук инде кичке якта да авыз ачканнан соң ризыкны күп итеп ашап түгел, ә бәлки судан башлау хәерле. Организмга иң беренче су биреп, суны сеңдереп, ә аннан соң инде әз генә ашап кую хәерледер. Чөнки күп итеп ашап куйсаң, әле ашказан бит ияләшмәгән кабул итәргә. Һәм инде менә шушы без авыз ачканнан соң, таравихларны укыганнан соң, безнең сәхәргә яңадан сәгать ярым вакыт кала. Бу вакытны ничек үткәрергә соң? Бу вакытны мин киңәш итәм ашап үткәрергә түгел. Ашарга киңәш итәм сәхәргә якынрак вакытта. Чөнки әле синең авыз ачкан вакыттагы ризыгың да эшкәртелеп бетмәгән, аның өстенә тагын салсаң, ул артык файда бирми. Шуңа күрә бу сәгатьне киңәш итәм гыйбадәттә үткәрергә. Коръән укып бигрәк тә. Төнге укылган Коръәннәрнең файдасы күбрәк. Я булмаса инде киңәш итәм, шулай ук вагазлар тыңлап, дуслар, танышлар белән утырып алырга. Йоклап алырга да мөмкин, әмма йокласаң, сәхәр һәм иртәнге намаз вакытларын йоклап калырга мөмкин. Менә шуңа күрә дә шушы киңәшләр белән әгәр тырышып карасак, һәм йоклаганда да иртәнге намаздан соң йоклап, мөмкинчелек булса, көндезге вакытларда йоклап алып йокыны туйдырсак, уразабызда тотарга да җиңелрәк булыр иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.